Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал. Хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Әйеме юкмы дияргә, киләчәкне хәл итәргә. Һәр кешенең үз фикере, минем үз фикерем. Җырчылар һәм җитәкчеләр нәрсә өчен тавыш бирә? Рәмзилә Гафиятуллина. Утынын да ярдылар, тавышларын да бирделәр. Мотор тормыш өчен тыныч, ярты тормышлар өчен булсын. Бәйрәм көнне авыл тормышы ничек гөрли? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Гаҗәпләнәләр, во-первых, тоже это смелый шаг. Ул 34 ел буе бюллетеннар җыя. 25-26. Абдулла Дубин коллекциясын Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Җырлап яши, җырлап эшли. Чирмешәндә яшәүче гармончыны Филүзә Хәмидуллина да күреп кайтты. Башта сайлауга, аннан туп-туры күпере янына. Без дядя Кольның монда очраттык һәм номер телефонын алдык. Аңа булышырга телибез. Халык герое Николай Трофимов бер көндә нинди яхшы эшләр башкарган. Бу хакта Вероника Гайнетдинова. Бүген 1 июль Россия Конституциясына үзгәреш кертү буенча гомум халык тавыш бирү көне. Татарстанда иртәнге 8-дән 2809 участок эшли, ябылырга нибары 1 сәгатьтән артык вакыт калды. Бездә 2,8 миллион кеше тавыш бирү хукукына ия. Аларның күбесе тавышны инде алдагы 6 көндә үк бирергә өлгергән. Татарстан үзәк сайлау комиссиясеннән алынган мәгълүматларга караганда, республикада көндезге 3-кә сайлаучыларның 76%-тан артыгы инде тавыш биргән. Россия буенча күрсәткечләр кичке 6-га 63,5% иде. Бигрәк тә Тыва, Чечен республикаларында яшәүчеләр актив, аларда участокларга килүчеләр саны 90%-тан да югары. Көннең беренче яртысында күрнәкне президент Владимир Путин күрсәтте. Ул Россия фәннәр академиясендә урнашкан сайлау участогында тавыш бирде. Кабинкада ил башлыгы озак тоткарланмады, аннары ул бюллетенне тартмага да салды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов участокка тавыш бирүнең әле беренче көнендә үк килгән иде. Шушы 7 көндә булган мөмкинлектән ул шулай алдан файдаланды. Республика җитәкчелегеннән участокларда бүген дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев президент аппаратыннан Әзгәл Сәфәровны күрергә мөмкин иде. Хәзер тагын кемнәр һәм кайда сайлаганы турында. Саулыгы тәртиптә, кәефе күтәренке. Татарстанның беренче президенты дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев участокка иң беренчеләрдән булып килде. Минтимер Шәймиев беренче конституцияның ничек язылганын, аның турында әле ничек бәхәсләшкәннәрен дә искә төшерде. Ул безгә шактый кадерле булса да, үзгәреш кирәк ди. Работа впереди немало. Я почему всегда говорю прежде всего о всеобщем согласии, понимании многонациональной Российской Федерации. И дальше мы этим должны дорожить. Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәров та Минтимер Шәймиев белән бер участокта тавыш бирде. У меня подпись сразу после вашей, мне такая большая честь. Федерация Советы әгъзасы Олег Морозов гражданлык бурычын иң беренчеләрдән булып үти. Ул Мәскәү участокларының берсендә тавыш бирә. Конституциядә үзгәрешләр буенча фикер алышларда ул шактый актив катнашкан иде. Федераль телеканаллар ашыда үз фикерен җиткерә килде. Бүген бу мәсьәләгә карашын безнең хәбәрчеләргә дә җиткерде. И мне как татарстанцу особенно важно. Татарстан кешесе буларак минем өчен бигрәк тә телләр, этнослар, мәдәниятләрнең бердәмлеге аеруча мөһим. Төрле милләт мәдәниятләренең тигез хокуклы булуы. Җитәкчеме, депутатмы, бүген барысы да бер тигез участокларда һәркем өчен дә бер үк төрле иминлек чаралары күрелгән. Температураны үлчәп каршы алалар, перчатка һәм битлек киеп озаталар. Ишек төбендә халык күп җыелмасын өчен керү һәм чыгу юллары менә шундый тасма белән бүлеп алынган. Бу Әлмәттәге участок, биредә Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Маганов тавыш бирде. Мы граждане Российской Федерации. Без Россия гражданнары һәм илнең киләчәгенә битараф кала алмыйбыз. Барысы да безнең кулда, шуңа да тавыш бирергә кирәк. Здравствуйте. Можно? Казанның Царицыно бистәсендә урнашкан сайлау участогында бүген Венера Ганиеваны очратырган була иде. Ул һәркемнең игътибар үзәгендә булды. Россия һәм Татарстанның халык артисты мондый чаралардан бер дә читтә калмый. Мен хәтерим 93 елны шулай ук Конституция өчен без тавыш биргән идек, ләкин ул Конституциядә үз эшен эшләде. Җырлаганда да, сайлаганда да тавыш кирәклеген артистлардан да яхшы белүче бар микән? Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов участокка тормыш иптәше Ләйсән ханым белән килде. Сколько градусов? 37. Супер.
Җырчыны танып алган тамашачылар аннан хәл-әхвәл сораша. Әлегә эшсез дип шаярта Салават, әмма пандемия вакытлы сынау. Минем үз фикерем, без сайларга барырга тиешбез. Кемчик сайлый аның ихтыяры, һәр кешенең үз ихтыяры. Бер максатсыз ел заяга узмасын гомер. Без бит бергә шунысы шатлык, Аллага шөкер. Рәмзилә Фиатульна, Дина Газалиева, Александр Ярашов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген башкалада көн дәвамында Татарстан үзәк сайлау комиссиясенең мәгълүмат үзәге эшләде. Монда 100 журналист аккредитация узган, тавыш бирүгә кагылышлы бар яңалык аларга даими җиткерелеп бара. Сәгать саен үзәк сайлау комиссиясе рәисе, кеше хукуклары буенча вәкил, федераль һәм җирле экспертлар элемтәгә чыга. Мәгълүмат үзәгендә көн дәвамында хәбәрчебез Рания Абдрахманова да эшли. Рания, бүгенге көнгә нинди нәтиҗә ясарга була инде? Хәерле кич, Фәнис. Әйе, чыннан да үзәк сайлау комиссиясенең мәгълүмат үзәге сайлау участоклары кебек бүген иртәнге 8-дән бирле эшли. Көн дәвамында биредә 14 кешенең чыгыш ясавы планлаштырылган иде. Шушы вакытка без аларның 11 белән очраштык инде. Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская әйтик, тавыш бирү барышында кешеләрнең сайлау хукукы бозылу очраклары булмау турында сөйләде. Аларда булдырылган кайнар линиягә нигездә шалтыратып, сайлау участокларының ничек эшләүләре турында гына сораганнар. Роспотребнадзор җитәкчесе Марина Потяшина исә тавыш бирү вакытында куркынычсызлык шартлары турында бәян итте. Моннан тыш әле соңгы сәгатьләрдә генә биредә иҗтимагый палата рәисе Зилә Вәлиева чыгыш ясады. Ул сайлау участокларында күзәтүчеләрнең эше турында сөйләде. Сүзләренә караганда, республикадагы участокларда шундый 16,000 күзәтүче эшләгән. Аларның хис кичерешләре турында Зилә Вәлиеваның үзеннән сорадык. Рәхәтләнеп эшләдек, күңел күтәренке дип әйтәләр. Шуның өчен мин инде уйлыйм, шундый җаваплы эшкә тартылган, үзләреннән үзләре килеп, менә безгә гаризалар язып, иҗтимагый палатага кирип эшләүләре чыннан да шатландыра. Хәзерге вакытта исә Казан федераль университетының юридик факультетында кафедра мөдире Евгений Султанов чыгыш ясый. Ул конституциягә кертелә торган үзгәрешләрнең ни икәнлеге турында тулырак иттереп сөйли. Идегез, аның фикерләрен дә тыңлыйк. Моннан тыш бик тиздән, берничә минуттан диярлек сәгать 7-дә Гомум Россия иҗтимагый фикер алу үзәге белгечләре, сәясәт вәкилләренең чыгыш ясавы көтелә. Аларның фикерләре турында без тулырак 9-нчы яртыдагы чыгарылышта бәян итербез. Әлегә шулар, Фәнис. Рәхмәт, Рания. Турдан-туры эфирда минем хезмәттәшем Рания Абдрахманова иде. Біз исә матбугат үзәгеннән Казанның үзенчәлекле сайлау урынына күчәбез. Салават Күпре микрорайонында участок кына түгел, тавыш бирү үзәгенә тиңләрлек урын булдырылган. Хәзер монда 20 меңнән артык кеше яши. Бер ай эчендә тагын бер йорт тапшырылачак. Шуңа бер юлы 3 участок ачарга туры килгән. Халыкның активлыгын Илдар Сафуллин күреп кайтты. Политехник лицейны бу көннәрдә сайлау участогына түгел, тавыш бирү үзәге дисәк дөресрәк булыр. Исәнмесез? Тәртип. Иң беренче чиратта сайлау участогына килеп кергәчтән тән температурасын үлчәүдән башлана. Әлеге уку йортының үзенчәлеге шунда ки, монда бер урында 3 сайлау участогы урнашкан. Ягъни уңга карасаң да, сулга карасаң да, алга якка карасаң да участок. Аның кайсы якка барасын монда һәр кеше үзе билгели, үзенең яшәү урынына карап. Һәм әлбәттә, килгән һәр бер тавыш бирүчегә менә шундый пакет каралган. Күргәнебезчә, монда битлек, перчатка һәм һәр кеше өчен аерым ручка каралган. Рамил Галиев Салават күпрендә 86-нчы сайлау участогы рәисе. Инде бер атнага якын монда шушыннан кайтып та керми. Бүген тыныч кына, бүген әзрәк кешеләр, кичәк бик күп кеше иде. Кичә кеше тизрәк сайларга, бүген ялкын булырсын дип. Кристина тавыш бирергә баласы белән килгән. Хәер, монда күбесе бала белән йөри. Районы шундый. Менә бу нарасы һәр нәрсәне җентекләп күзәтә. Үзен камерага төшергәннәрен дә сизә. Айруча микрофонны үз итте. Муж работает на избирательном участке другом. Ирем сайлау участогында эшли, шуңа калдырырга кеше юк. Монда кергәндә баланың коляскасын урамда калдырып тордык. Ул әле биредә беренче мәртәбә генә. Ринат Нигъмәтуллин тавыш бирергә кызы белән килгән. Баланы яңа лицей белән дә таныштырам ди. Первый класс пойдет в эту школу. Кызым монда беренче сыйныфка укырга киләчәк, экскурсия ясыйбыз. Иртәдән башлап киләләр. Без аларга шат. Активность зур.
Тавыш бергәннән соң халык Сафуада йөри, бүген бит ял көн. Солот күперендә һәр ишек алдында балалар өчен уен мәйданнары бар. Заманча торак комплексында яшәүчеләр өчен шартлар булдырыла тора. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген үз тавышын коронавирус белән көрәштә булган табиблар да бирә алды. Күпчелеге я туры урынын, я эш урынын сайлый. Республика клиник хастаханәсендә генә 2 участок эшләде. Ачык зонадагысына яшәү урыны буенча беркетелүчеләр килә, ябыгында хастаханәдә ятучы пациентлар сайлый. Мөһим вакыйгадан коронавирус белән авыручылар да читтә калмады. Алар өчен махсус кызыл зона булдырыла, бюллетеннәрне саклык белән тапшыралар. Кызлар керү белән кулларны дезинфекцировать иттеләр. Исем фамилияларны сорадылар. Без аларны монда каршы алабыз. Участок зур булмаганга без инде бөтен нормаларны соблюдать итеп, аларны берәр кертәбез. Бүген Конституциягә үзгәреш буенча тавышны Татарстанның 5 тикшерү изоляторында да бирделәр. Мондый участоклар Казан, Бөгелмә, Чистай һәм Минзәлә шәһәрләрендә урнашкан. Бирде хөкем карары үз көченә кермәгән гаепләнүчеләр утыра. Казанның 1 тикшерү изоляторында ябык сайлау участогы оештырылган иде. Анда барлык кешеләр дә диярлек тавыш бирә. Всем подозреваемым содержащим учреждением. Барлык гаепләнүчеләргә махсус буклетлар тараттык. Аның ярдәмендә башта кирәкле мәгълүмат белән танышу мөмкинлеге тудырылды. Моңа кадәр булган сайлаулар күрсәткәнчә Татарстанда иртән авыл районнары зур активлык күрсәтә. Көннең икенче яртысына шәһәр халкы участокларга килә башлый. Моның шулай икәненә райондагы хәлне күзәткән хәбәрчеләребез дә инанды. Казанда иртәдән тавыш бирүчеләрнең күпчелеге Яңа Савин районындагы 177 лицейга юнәлде. Монда бер юлы 5 участок урнашкан, 2500 кеше теркәлгән. Нурлат шәһәре һәм район халкы 6 көн буена сайлау участокларында да өй янындагы чатыр автобусларында тавыш бирде. Участокка килә алмаучыларның өенә бардылар. Буа районның Чувашкиштәге авылында сайлау рәсми чарадан бигрәк бәйрәмне хәтерләтте. Тавыш бирү өчен җирле халык милли киемнән килгән. Мамадышта бу атнада 53 сайлау участогы эшләде. 25 июньнән сайлаучыларның 80% тавыш биргән. Беренче тапкыр килүчеләр дә бар. Ферүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Утынында ярдылар, җиләктә җыйдылар. Авылларда тормыш ял көнендә дә гөрлей. Бүген иртән Биектау районы Бөреле бистәсе халкы да башта җирле мәдәният йорты янына ашыкты. Үз тавышларын бирде, аннары көндәлек эшләренә дә тотынды. Безнең хәбәрчеләр дә бүген шушы авыл тормышына шунда үрнәк салалар ничек яши. Айгөл Бадретдинова репортажында карабыз. Җәяүдә велосипед белән дә Бөреле халкының 100% каякыны инде төшкә кадәр үк килеп тавыш бирде. Әлбәттә, барлык саклык чараларын күреп. Бөреле бистәсе оешканга инде 85 ел һәм бүген аны танырлык түгел. Ишегаллары яңартыла, парклар төзекләндерелә. Монда 100-гә якын кеше яши. Елдагыча тавыш бирү алар өчен чын бәйрәм. Дөньялар тыныч булсын. Барыбыз яхшы яшәйек, бала-чагалар исәнлек булсын. Булай да матур, хәзер еще да матуррак. Рахат балаларга уйнарга урын бик күп. Әлеге парк әле 2018 елда республика программасы буенча төзекләндерелә. Заманча архитектур формалар урнаштырылган, бик күп агачлар утыртылган. Ә инде бу паркның бизәге ул әлбәттә күл, аның ярлары төзекләндерелә. Шулай ук фонтан булачак тиздән монда. Катамараннар да йөргә мөмкин булачак. Тик хәзердә бик матур, менә кызлар фотога төшәләр, рәхәтләнеп. Кызлар, ничек соң сезгә монда бу парк? Әйе, монда бик матур, без монда велосипедта, самокатта йөрибез. 60-тан узганнарның өйләренә килделәр. Бөрелөнең данлыклы Галиевлар гаиләсе шулай тавыш бирде. Ярты тормышлары өчен булсын, ярапен халык мул яшәсен. За любовь и верность дигән менә шундый мотор грамота сезгә. Мәхәббәт һәм тугрылык өчен Галиевлар бөтен Бөреле өчен үрнәк гаилә. Алар инде 60 ел бергә яши. 2 бала тәрбияли, икесе дә хезмәт ветераннары. Бабай әйткән сүзен мин жарар, мин әйткән сүзен бабай жарар. Бараның төрле чаклары Айгөл җаны кем төрле чак тормыш бик ул сиртмәле, бик киртмәле, аңа түзә белергә кирәк. Тормышлар әйбәт булсын, һәрбер хуҗаларга без яхшылык телибез, район хуҗаларына. Халык эшли, конкурс шартлары бик яхшы. Хәзерге вакытта менә монага этажный домларда благоустройство дворов дигән программа халык аңа бик шат. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Утынын да яралар, җиләген дә җыялар. Бистәдә бүген эре терлек тотмасалар да, һәрберсендә кечкенә хуҗалык һәм бакча. Алар шундый авылча, табигать кочагында, әмма заманча һәм уңайлы тормыш өчен тавыш бирде дә.
Биектау районынан Айгөл Бәдірдинова, Ғаділ Мендубаев, Яңа ғасыр каналы. Искізге түшірәбіз, Конституция үшін бірінші тауыш беру мұннан 27 ел елік болған еді. Хәм біз 1993 елғы бюллетенні соқлаған кішіні де әздеп топтық. Қайыр әлігі шәхіс коллекциясында түрлі дәрежедегі сойлауларға қораған 80-лі бланк бар. Абдулла Дубин шоқты бой һәм үзенчәлекле мирас иесі, оларына енді 36 ел дауамында жия. Коллекцияны Фәрюзә Мәжитова көріп қайтты. Хәтерлисеңме бу сайлауны? Yok, alganlarda, конечно, мен истә тотам. Вот, yok, аны бик яхшы помнитем. Һәр сайлауга ул беренче булып бара һәм әнә шундый истәлек белән кайта. Монда танылган журналист 60-70 елларның атаклы телевидение дикторы Абдулла Дубинның 36 ел буе туплаган сайлау бюллетеннары. Әлеге мавыгуы 1984 елда СССР Югары Советына сайлаулардан башланган. Соң бирәләр, потому что мин рядовой сайлаучы, расписывать итәм, алам шул бюллетеньне, аны алмаштырам бүтән кагызга и алып китәм. Хәзер аның коллекциясында 60-тан артык бюллетень бар. Аларны Россиянең башка өлкәләрендә яшәүче үзе кебек җыючылардан сатып ала да. Монда президент сайлавы, Дәүләт думасы, Дәүләт советына, җирлекләргә депутатларны сайлауга караган бюллетеньнар бар. Иң борынгысы 80нче елларга карый, иң яңасы бүгенге. Әмма Конституция өчен моңарчы да тавыш биргәннәр. Коллекциядә 1993 елның 12 декабренә караган бюллетень дә бар. Менә ул чакта гомум халык тавыш бирү юлы белән Россия Конституциясын кабул иткәннәр. Хәзер без шушы Конституциягә үзгәрешләр кертү өчен тавыш бирәбез. 1993 елгы Конституция бюллетене ярты битлегенә була. Гап-гади ак кагаздан. Анда да хәзерге кебек нибары бер сорау була. Сез бу документны кабул итәсезме, юкмы? Астында һәр җавапның аңлатмасы да бирелгән. Гомумән бюллетеннәр төрле төсле, форматы, кагаз сыйфаты, размеры, шрифты белән аерылып торган. Әйтик, 1999 елда Татарстанның халык депутатларын сайлаганда ул бер генә битле булмый. Партияләр, депутатлар исемлеге 2-3 биттән торган. Абдулла Дубин һәрберсен махсус папкада кадерләп саклый. Bu менә архивлар өчен, музейлар өчен менә дигән экспонат булыр. Республикада булай бюллетень җыючылар берничә генә. Бу байлыкның кыйммәте дә, кадере дә еллар үтү белән арта ди. Бүгеннән бу коллекцияга яңа экспонат өстәлде. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Әмінә Ширмешендә яшәүче Марат Исхаков бүтін авылны шаққаттырып, тауыш биргә баян белән килде. Ул құтқаручы булып эшләй. Бу эш вакытында гармуннар төзәтә. Илнең төп документына үзгәреш кертүдән баянчы егет ни көтә соң, хәбәрчеләребез үзеннән сорады. Менә бу минем инде беренче өйрәнгән тоткан гармоным. 1984 елгы Кубань гармоны бу. Аның 10 яшендә Марат Исхаковка әтисе бүләк итә. Коллекциядагы иң кыйммәтле ядкарларның берсе. Һәм анда уен коралы биредә 30лап. Аларны гармончы 10 ел элек җыя башлый. Үзе дә баянчылар нәселеннән. Әти безнең шай гармон перебирайтә, уйный, шай безнең гармон тавышын ишетеп, әтинең сеңлесе дә Беларусь гармоннары, баяннар, тальянкалар һәрберсенең үз тарихы. Иң яратканнарым Чайка белән Кубань гармоннары. Татар көйләрен уйнарга алар иң әйбәте ди Марат Исхаков. Үземнең түгәрәк бергә шулай гамәлият иттергән дусларым бар. Алар белән бергә уйнаганда туры килә бер-берсенә. Җыеп кына калмый иске гармоннарны төзәтә дә ул икенче тормыш биргән уен кораллары авылда шактый күбесен баянчы дусларына бүләк иткән. Баян гына түгел, иске сандыкларда туплый башлаган умарта җиһазларын көядән саклар өчен алар менә дигән урын икән. Нәбиләрдән шулай җыеп сатып алып инде юнәрәккә киваткасы яңгырагын киватракка шулай бер 20 сандыклар җыйдым мин шулай. Сандык баян умарта күңел өчен һөнәре буенча коткаручы. Авыр эш атнасыннан соң кулыма гармон алып ял итәм ди ул. Өйдә дә, эштә дә, хәтта тавыш бирергә дә аерылгысыз дусты белән. Бүген яраткан киен уйнап Ширмешәннең төп гармончысы сайлау участогына килде. Безнең яшь буыннарга, безнең оныкларга дөрес тарих бирсеннәр иде, дөрес ясыннар иде аны. Менә без аның өчен бик җаваплы дип уйлыйм. Төп закондагы үзгәрешләр тарихны гына түгел, мәдәниятне һәм мирасыбызны саклап калырга да ярдәм итсен иде ди ул. Ширмешән районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Кыбыбуллин, Яңа ғасыр каналы. Башта сайлауга, аннан туп-туры үзе ясаган күпере янына Казанның Дәрвишләр бистәсеннән халык героена әверелгән Николай Трофимов та бүген тавыш бирми калмады. Узган ел ул Казансу аша асылмалы иске күперне үз көче белән төзекләндереп, бөтен Татарстанны шаккаттырган иде. Бүген дә сайлаудан соң кабат шушында ашыкты. Татарстанда Николай Трофимовны хәзер белмәгән кеше юктыр. Узган елны ул үз көче белән Казансу аша салган асылмалы күпер бүген истәлекле урын. Коля агай халык герое.
вакытын остаханәдә үткәрә, ләкин сайлауга бармый калмый. Менә бүген дә Коля агай үз тавышын бирергә дип иртән участокка ашыга. Халык героен монда да таныйлар. Николай Васильевич, вы хотите сказать, для голосования? Я его знаю очень много лет. Коля агайны күптәннән беләм, ул күршедәге балалар үзәгендә эшли, пенсиядә булса да эшен дәвам итә, бик актив кеше. Безнең Дәрвишләр бистәсендә аны бик хөрмәт итәләр. Тавыш биргәннән соң туп-туры күпере янына. Коля агай монда көздән бирле булмаган. Шуңа тикшереп килергә уйлый. Тагын нәрсәне алыштырып, үзгәртеп була дип план кыра. Ләкин төзелешне дәвам итү өчен ярдәмчеләр кирәк ди. Помощник был бы какой-нибудь. Ярдәмчесез булмый шул, үземә генә авыр, баскычка менеп эшләргә кирәк, баш әйләнә башлый. Хәзер менә 6 метрлы баскыч бар, 8 метрлысын табарга кирәк. Үләннәрне чабып, Казансу елгасына ауган агачны алып, искергән каенны кисеп, тирә-юнны тагын да матуррак итәсе килә аның. Монда бит кешеләр фотога төшәргә килә ди. Без дуслар белән бүген беренче тапкыр монда килдек. Күптән бу җир турында ишеткән булдык. Дядя Кольның монда очраттык һәм номер телефонны алдык. Аңа булышырга телибез. Шулай итеп, алар якшәмбе көнне күпер янәшәсендә күрешергә сөйләштеләр. Коля агай бик шат. Бер көндә күпме яхшы эшләр башкарыла. Вероника Гайнетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Аларның тавышы төрле телләрдә яңгырый. Участокларга бүген Татарстанга билгеле булган Алешкин һәм Татар Саплыгы авылларында да килделәр. Шүпрәле районының бу җирлегендә гомер буе төрле милләт кешеләре яши. Бу уртак язмышның символы буларак 4 ел элек ике авылны тоташтырып дуслык күпере салалар. Тавыш бирергә дә шул күпердән уздылар. Кесәдә паспорт, йөрәктә моң. Саплык авылының чуашлар ягыннан Николай Кудряшов бу. Тавыш бирер өчен дуслык күпереннән уза. Ә менә татарлар ягыннан күрше Равия Вәлиева. Шулай гадәтләнгән монда. Тавыш бирергә бергә йөриләр. Киселмеші. Сайлауға барабызмы? Барабыз. Паспортың алдыңмы сен? Паспорт кисәдә. Мин дә алдым. Әйдә китте балайса. Шүпрәле районының Саплык җирлегендә 1230 кеше яши. Татарлар да, чуашлар да тавыш бирү зур җаваплылык диләр. Аеруча пандемия чорында битлек, перчатка, иң мөһиме куркынычсызлык. Мин балалар бакчасында тәрбияче булып эшләйм. Шуңа күрә конституциядә үзгәрешләрне бик хуплыймын балалар өчен. Без авылда яхшы яшибез, тату яшибез. Biz bunu saylarga keldik. Халык içinde гармунлар белән уйнап, менә Узган елның 4 ноябрь бу халык бердәмлеге көне. Саплык халкы бөтен бәйрәмнәрне шулай билгеләп үтә. Дуслык күперендә Сабан туйда, Ака туйда уза. 95 метрлы корылманы ике авылны аерып торган чокырны төзекләндереп махсус салалар. Күршедән күршегә нигә әле урау юлдан йөрегә. Ике ярны тоташтыручы әлеге дуслык күпере Шүпрәле районы өчен генә түгел, бөтен Татарстан өчен уникаль объект. Чөнки ул русларның, татарларның, чуашларның һәм башка төрле милләт вәкилләренең бергә ярдәмләшеп яшәвен символлаштыра. Пандемия булмаса, бүген әлеге күлдә тагын да күбрәк кеше ял итәр иде, тик әлегә ярамый. Кызлар татарча җырларында беләсезме соң? Сегодня день голосования. Бүген тавыш биргән көнне элекеге кебек, бөтен авыл белән чыгып йөри алмыйбыз. Куркынычсызлык чараларын күрәбез. Шуңа да карамастан, Совет чорындагы сыман һәрберсе күтәренке кәефтә үзен бәйрәмчә хис итә. Проголосовали первый же день, 25-го. За свое село держимся как одна семья. Чиркәү яннарында һәйкәл тирәсендә җыештырдылар. Өмә гөрләп бара. 7 гектар җирдә җиләк тә үстерәләр әле монда. Аны җыярга да өлгерәләр. Здесь у нас могут быть и русские, и чуваши, и татары. Мы можем и по-татарски разговаривать, и по-чувашски разговаривать. Өмәләрдә һәр вакыт бергә җыелабыз. Тавыш бирергә дә бергә йөрибез. Хезмәт сөючәнлек үрнәге бу. Һичшиксез төрле милләт вәкилләрен шушы тылсымлы дуслык күпере берләштерә. Ә бүгенге тавыш бирү шушындый дуслык үрнәкләрен тагын да арттырыр дип ышаналар. Шүпрәле районыннан Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы гадәттәгечә 20 сәгать 30 минутта булачак. Уңышлар сезгә һәм күрешербез. Как обеспечивается контроль за проведением голосования? В течение всех дней голосования с 25 июня по 1 июля работают наблюдатели, как в помещениях для голосования, так и вне помещений для голосования. Наблюдатели обеспечивают контроль за процессом выдачи и получения бюллетеней и наблюдают за тем, чтобы участник голосования, получивший бюллетень, был включен в список участников голосования, присутствует при запечатывании бюллетеней в сейф-пакеты по окончании каждого дня голосования,
участвуют в составлении акта по итогам каждого дня голосования, могут ознакомиться с сохранностью сейф-пакетов с бюллетенями, которые хранятся в металлическом сейфе участковой комиссии до момента подсчета голосов 1 июля, наблюдают за всеми этапами подсчета голосов после завершения голосования с 20 часов по местному времени 1 июля, получают от участковой комиссии заверенные копии протокола. Ваш голос будет учтен точно. Мечты сбываются в гипермаркете «Унидом». Акция «Сковорода-гриль» всего 399 рублей. «Унидом». Вся посуда в нем. На родины 7D. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Полгода ипотеки за счет застройщика. Квартиры Акбарсдом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295-77-77. Акбарсдомнан фатир сатып алсагыз, ипотеканы ярты ел буе төзүче компания түли. Без кайда игез шунда. Төгәлрәк мәгълүмат 295-77-77 телефоны буенча яисә akbars-dom.ru сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта чыгышта алмашнучан булытлы һава 20 градус жылы. Республикабызның кайбер районнарында яңгыр явачак, урыны белән яшен вакытында көчле җил. Шулай да температура югары саклана. Төньяк-көнчыгышта чыгышта 22 градус жылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе Минзәлә-Мензелеевста урыны белән яңгыр явачак. Шулай ук плюс 22 градуска кадәр. Алда көннәрдә бик эссе көннәр көтелә, тотрыксыз һава торышы сәламәтлегегезгә зыян китермәсен. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачны да яңгыр булыты урап үтми. Җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн җылы, шулай да яңгырлы булачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан булытлы һава. Температура 24 градус. Салкын кышны күрмәгән язның кадерен белмәс ди халык әйтемнәрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Эксперт плюс дәвалау диагностик үзәгендә табиблар белән киңәшләшергә, үзе ясатырга, анализлар бирергә мөмкин. Июль ахырына кадәр акция. Төнлә МРТ ясату 20%-ка арзан. Чиста юрама 5А. Язылу өчен телефон 205-59-17. В лечебно-диагностическом центре «Эксперт Плюс» акция. На МРТ ночью скидка 20% до конца июля. Запись по телефону в Казани 205-59-17. Яхшы протез читтә торсын. Без операциясыз алдынгы технологиялар ярдәмендә хәтта некроз стадиясендәге буыннарны торгызырга алынабыз. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә ышанырсыз. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда яңгыр явачак, 24 градуска кадәр җылы. Көньяк-көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 64%. Җирнең магнит кара тыныч. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Күп төрле бакча чәчәкләре химиклар мәдәният йортында 1 һәм 2 июль көннәрендә иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр